Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim ajma'in. Мәккә мөшрикләре Мәккәнең Кабатулладан төньякта булган бер тауга бөтенесе менеп җыелалар һәм инде бер-берсенә сезнең янга ди Мәдинә лихараткасыннан хәлсезләнгән кешеләр килерләр ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә билгеле бу әйберләр бөтенесе дә инде хәбәр ителгән була. Шуның сәбәпле Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахабаларга үзләренең уң иңсәләрен ачырга куша. Бу инде иттибаг дип атала. Бүгенге көндә дә ул әгәр дә тавафтан соң син сагый кылырга ниятлисең икән, беренче шушы таваф вакытында син инде уң ягыңны, уң иңсәңне ачып барырга тиешсең ихрам халәтендә. Икенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм рамл дигән гыйбадәтне кыла. Ансы да шул ук инде сөннәт булып тора. Беренче 3 әйләнешне Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм тиз-тиз генә үтәргә куша сахабаларны. Һәм инде нәкъ шулай эшлиләр. Беренчесе инде аның шушы уң иңсәне ачу нәрсә өчен кирәк була? Бөтенесе инде Мәккә мөшрикләре әйткән булалар, имеш мөселманнар мискин, хәлсез, көчсез, алар инде теге зәгыйфләнеп, ширеп беткән кешеләр булган дип әйтәләр. Ләкин Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хикмәте белән ул инде күрсәтә аларның тәннәре сау-сәламәт икәнлеген. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы беренче 3 әйләнешне тиз-тиз үтә, рамл дип атала дип әйттек бит инде, бу да сөннәт санала. Бу инде күрсәтергә тели Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мөселманнарның никадәр көчле икәнлекләрен. Һәм инде әйтелә, әгәр дә ди Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм кызганмаган булса ди сахабаларны ерак юлдан килүләре сәбәпле, чынлап та аларның инде ниндидер бер материал яктан авырлыклар кичергәнлекләрен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм белә бит инде. Әле менә яңгына Хайбарны яуладылар, шушында гына алар туйганчы ашадылар. Моңа кадәр алар инде ачлы-туклы яшәгәннәрен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди кызганмаган булса, аларны ди бүтән ди 7 әйләнешендә тизрәк үткәргән булыр иде. Һәм мөшрикләр буларны карап торалар, күзәтеп торалар, һәм инде булар бер-берсенә әйтәләр ди, булар бит ди фәлән кешедән дә көчлерәк бит дип ди, үзләре арасыннан булган иң көчле кешеләрне әйттеләр ди. Һәм менә бу гумратул када инде кешеләргә бик нык тәэсир итә. Ул юлда килгәндә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм килә, бүтән аларның юллары үтә торган кабиләләр инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә хузурланып кала торган булалар. Чөнки аятларда әйтелгәнчә, гыйззәт Аллаһта, аның илчесендә һәм пәйгамбәрләрдә һәм мөселманнарда дип Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйткән була. Менә шу гыйззәтне, шушы дәрәҗәне, шушы абруйны күреп кешеләр инде таң калалар, хузурланалар. Һәм аннан соң инде менә шушы вакыйгадан соң, гумратул кададан соң Халид ибн аль-Валид радиллаһу анһу ул вакытта мөшрик булган була дип әйтәләр бит инде. Ул ди бүтән кешеләргә игълан итә ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм кайтып киткәч, инде ди һәр бер акыллы булган кеше ди аңларга тиеш ди. Мөхәммәд ул ди әлбәттә бернинди сихерче дә түгел, бернинди шагыйрь дә түгел. Һәр бер кеше инде акыллы булган кеше аның юлына ияргә тиеш дип әйтә. Һәм инде ул Усман ибн Талха, Гамр ибн аль-Гас һәм Халид ибн аль-Валид радиллаһу анһу менә 7нче хиҗри ел була дип әйтәләр бит инде, мөселман булып Мәккәдән Мәдинәгә хиҗрат кылалар. Гамр ибн аль-Гас инде ул алданрак менә шу Нәҗаши Негус кырында инде ул ислам динен кабул иткән була. Һәм инде менә шу 3 ислам диненең яңа йолдызы шушы ислам күгендә барлыкка килә. Һәм менә шушы вакыйгадан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп сахабалары белән гумра кылганнан соң һәр бер гаиләдә мөселман барлыкка килә дип әйтелә Мәккәдә. Һәм инде алар берсе дә ислам динен яшерми торган булалар. Инде бу вакыйгадан соң ачыктан-ачык ислам динен тота башлыйлар. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Менә бу Аллаһ Тәгаләдән бирелгән җиңү дип әйтергә кирәк. Инде Мәккәне яулап алырга да күп калмый. Ләкин әле Мәккәне яулаганчы менә шу Бәну Гатафан белән шишәсе мәсьәләләр бар. Менә шу Бәну Гатафанны урынына утыртасы бар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Һәм Аллаһ Тәгалә шушындай мөмкинлекне насип итә. Монсы инде аның Муъта дигән дип аталган җирлектә булган бүгенге көндә бик күп кешеләрнең теге таң калдыра торган, аптырата торган зур бер сугыш белән бәйле була. Һәм инде аның тарихын иншааллаһ алдагы тапшыруларыбыздан карап китербез, өйрәнеп китербез.
Allah Rabbimiz har barchalarımızdan iman, tavfiq, hidayat, istiqomatlar nasip eylesin.